Радик Калевич, бүгін район һәм шәһәр өчен мөһим көн булды. Безнең депутатлар район һәм шәһәр башкарма комитеты җитәкчеләрен сайлады. Бу кешеләрне инде сез яхшы беләсез һәм аларга сез менә бу якын киләчәк 5 еллыкта нинди өметләр баглыйсыз һәм аларга нинди бурычлар куела? Чыннан да беренчесе күңелне сөендереп торган әйберләрнең берсе инде безнең белән район белән шушы туган шәһәрдә районда эшләргә теләүче кешеләр байтак булды. Без инде бер ай конкурс объявлять иткәнгә, игълан иткәнгә бер ай вакыт үтте бит. Бүген менә комиссия әгъзалары да, анда инде безнең аппарат президентының представители, госсовет, кабинет министров әгъзалары катнашты комиссияда. Алар да бүген шушы комиссияга кертелгән кандидатларның көчле кандидатлар булуларын, аларның белемнәре буенча да, үзләренең эш тәҗрибәләре буенча да югары статуска самом деле шулай дәгъвалауларын әйттеләр. Мин инде бүген менә ике заседание үткәрдем инде, Абитка хәтле, Тышка хәтле район буенча, Абиттан соң менә шәһәрнекен. Без инде шушы икешәр кандидат арасыннан депутатларыбыз белән сайлап алдык. Бүген инде район буенча Эмиль Эдуардович Галиевка шушындай ышаныч тапшырылды сессия тарафыннан и Роберт Садыртиновка шәһәр буенча шушындай ышаныч тапшырылды. Мин инде башта ук үзебезнең шушы конкурсын игълан иткәндә дә әйткән идем. Кешеләр җитәкче булган кешеләр булсыннар иде. Үзләре хезмәт хаклары биреп караган, үзләре налог түләп караган, үзләре коллективлар белән турыдан-туры җитәкчеләр булып эшләгән кешеләр булсыннар идем. Шуңа күрә менә минем ышанычларым инде пока шушындай кандидатларга ышаныч акланды дип әйтәсем килә. Шушындай кешеләр арасыннан сайлап алдык. Мин инде теге теоретиклар түгел, практиклар ягына дип әйтәсем килә. Бүген инде безнең киләчәк 5 еллыкта булачак эшләребез, алар барсы да теге узган 5 ел кебек уже булмаячаклар. Андый кабатлану булмаячак. Без инде күбрәк инфраструктураларга әһәмият бирдек. Эшләү, яшәү, ял итү урыннарын тәртипкә керттек дип әйтәсем килә. Менә миннән бит элек сорыйлар, булыр микән бездә врачлар, булыр микән безгә эш дип, менә 14нче елда булган беренче очрашуларым врачлардан соң безнең үзәк дәвахана булыр микән әле дигән сораулар бар иде 14нче елда. Бу уйлап тапкан сораулар түгел. Бүген инде шушындай яхшы условиялар создавать иткәнбез икән. Конечно, киләчәкләр эшләргә мин аңа күңелем белән ышанам. Башка төрле структуралар буенча да физкультура, спортны аласыңмы, үзебезнең образование, мәгариф, мәдәният өлкәсенә аласыңмы, бик күп чаралар үткәрдек. Менә мин инде әйткән бар бит, 230 объект ремонтладык шушы 5-6 ел эчендә 4 миллиардлык бюджет инвестициялары керде. Менә шушы эшләнгән эшләрнең шушы объектларын хәзер ишенә керергә кирәк. Коллективлар белән бөтен эшебезне кеше белән эшләүгә мөрәҗәгать итәчәкбез киләчәк 5 еллыкта дип менә шулай үземнең линиямны билгелим. Ул инде күбрәк, хотя инде без узган 5 еллыкта да 3 тезис әйткәнек бит. Һәр кеше мөһим дип, русча әйткәндә важен каждый дигән әйберләр бар иде. Без анда бәлки инде үземнең анализлавым буенча кешегә үк барып җитмидер, коллективларга үк барып җитмидер. Күбрәк әле без биналарны ремонтлау ягын карыйдык. Бит мәгариф өлкәсен алганда да ул бит мәктәпнең торышының гына түгел, аның бит укытучы белән эшләү, баланың белән эшләү, аның укыту көн тәртибендә кергән, аның шул ук ашату, эчертү, баланы тәрбияләү бик күп эшләрдән тора. Шуңа күрә без бит менә үзебез дә үскәндә бик әллә инде харомаларда үсмәсәк тә, барыбер мен әйтәсем килә, безнең поколенияле бик күп кешеләребез әйбәт кешеләр булып чыкты дип әйтәсем килә, яхшы направление. Кем булып эшләсә дә, начальник булудан гына түгел. Шуңа күрә әйтергә кирәк, менә шушындай задача куела, үзебезгә бурыч итеп алабыз. Ишенә керергә, кеше белән эшләргә, кешенең мәнфәгатен юк. Тормышта инде менә әйткәнебезчә, иң мөһим әйбер үзебезнең зәйбездә эшләргә, яшәргә, ял итәргә мөһим урыннар, мөһим тормыш ясарга дип әйтәсем килә.